Hürmetli dostlar, мен Гүлфия Шауалиева бүгін Салаватыбыздың туған күнінде башқұрт батырлары өлмейдер деген шиғырымды тәқдим итәм. Туыр микән башқұрт ердәрендә илен яклар башқұрт батыры. Төштәреңә кіріп бір кайтайык тинек. Хай башқұрттар, әйтер һүзләр бар. Безне үлгән, бүгін улар юк тимәгез. Башқұрт батырдары үлмәйдәр. Бу аттарды бәйләп безнең искәртүләр барып етһен һәр бер башқұртка. Милләт шунда гына еңелмәс көс ала, таяна белһә әгәр намыска. Әзме башқұрт авылдары борын тере килеш утка тотылды. Ә бүгін һуң ир ат янып түгел, хәмер исеп ердән югалды. Хәзер башқұрт башын ашай. Беркем күрмәй, белмәй тимәгез. Хатлык иңдәрендә яуаплылык, касып котылмасһыз, белегез. Күптән башқұрт тамак туйдырырга сит ердәрдә кыллык кисерә. Катындары балалары менән дөнья көтеп ялгыз интегә. Башқұрт, һин бит кыю халык инең, һис бер алданманың байлыкка. Нимә булды һиңә көсле халкым, кем арбатты рухың йокыга? Башқұрт иманы, теле, иле өсөн каны менән мисәт хуккайны. Көсләп сукындырган замандала бер башқұртта динен хатманы. Байлык диеп алданмасы башқұрт, вакытлы сабула дәрәҗә. Кайда булды башқұрт батырдары? Тумаганмы әллә Уралда? Эй башқұрттар, батырлары булган, тура һүзле кыю халыкың. Байыр өсөн намысыңды хатма, үз ереңдән кылак кагырһың. Моңлы ла һин халкым, кыю да һин. Әмма нисек булыр киләсәк? Башқұрт телен белмәй үсә яшьтәр. Телең бетһә, милләт бетәсәк. Ил намысы, башқұрт батырлары, булдык, барбыз, һәм дә буласак. Халык мәнфәгате, ил яшәһен тиеп, зур майданга бер көн киләсәк.